Исәнмесез, кадерле укучылар. Чираттагы дәресебезнең практик өлешен башлап җибәрәбез. Сезнең алда кнопкалы гади генә схема күрсәтелгән. Әйдәгез аны җыеп карыйк. Безгә кирәк булачак светодиод, 220 Ом каршылыклы резистор һәм кнопка. Рәхим итегез. Башкарып чыга алгансыздыр дип уйлыйм. Хәзер әйдәгез резистордан кнопкага килеп тоташкан үткәргечнең торышын үзгәртеп, берничә тәҗрибә ясап карыйк. Экраннарда күрсәтелгәнчә, кызыл тамгалы урыннарга тоташып, кнопканың һәр очракта ничек эшләвен тикшерәбез. Киләсе биттә пунктир сызык зәңгәр төсле үткәргечнең альтернатив торышын күрсәтә. Инде күрә алгансыздыр, бер үк төстәге тамгалар куелган контактларга тоташканда, өстән тоташсак та, астан тоташсак та, безнең кнопка бер төрле эшли. Зәңгәр тамгалар куелган контактларга тоташканда, тагын бер үзенчәлек, безнең кнопка басылмаган халәттә дә лампочка янып тора. Киләсе схемага күчәбез. Бу юлы безгә кирәк булачак 2шәр светодиод, 2шәр резистор һәм 2шәр кнопка. Экранда күрсәтелгән үрнәк буенча бу макетны да җыеп карыйбыз. Ничек килеп чыктымы? Димәк, әлеге макетта без сул кнопкага баскач безнең яшел светодиод, уң кнопкага баскач кызыл светодиод янарга тиеш. Хәзер сезгә иҗади бирәм. Макетны сул кнопкага баскач яшел светодиод кына, икесенә бер юлы баскач 2 светодиод та яна, уң кнопкага гына баскач бер светодиод та янмый торган итеп үзгәртеп корабыз. Киләсе биттә әлеге биремнең җавабын күрә аласыз. Максатка ирешү өчен фақат бер үткәргечнең генә торышын үзгәртәбез. Аны экранда без яшел төс белән билгеләдек. Дәвам итәбез һәм сезнең игътибарыгызга янә бер макет. Биредә бар безнең светодиод, 220 микрофарад сыйышлыклы конденсатор, 10 кОм каршылыклы резистор һәм бер кнопка. Шулай ук экранда күрсәтелгән үрнәк буенча бу макетны да җыябыз. Макет дөрес җыелган булса, кнопкага баскач лампочка яна, кнопканы өзгәч, ул әкренләп кенә сүнә икәнен күзәтә алабыз. Киләсе биттә шушы ук схеманың бераз гына башкача җыелган варианты. Үрнәк буенча аны да җыеп эшләтеп карыйбыз. Киләсе адым итеп, экранда күрсәтелгәнчә, беренче конденсаторга параллель, тагын берничә конденсаторны өстәргә кирәк. Рәхим итегез. Хәзер әлеге схемаларда кнопкага басып алгач, лампочканың сүнү вакыты тагы да артканын күзәтә алабыз. Узган дәресләрдә әйтеп үтелгәнчә, конденсаторларның сыйышлыгы никадәр зуррак булса, шул кадәр күбрәк энергияне алар башта үзләренә туплап, аннары кире кайтара алалар. Макетка 3нче конденсаторны да өстәп, тәҗрибәне кабатлап карый аласыз.
Укучылар, шулай итеп без сезнең белән электротехникада кулланыла торган төп элементлар белән танышып чыктык. Киләсе дәресләрдә без үз алдыбызда яңа горизонтларны ачуны дәвам итәрбез. Хәзергә исә безнең чираттагы дәресебез ахырына якынлашты. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз.